анда келер алдынан Аллаға айтасы қалған башта, чтобы анда әзіректігі қоғамға кірсін татар тілі. Янары шешіп кетерге. Юк, менә хәзер 1-2 сәгать татарча сөйләшеп утыргач, аннары подкасттан соң гел татарча сөйләшәсең. Сәлам дуслар. Сәлам барыгызга да. Бүген безнең бик кызыклы әңгәмә булачак. Нәрсә турында, Марат? Бүген гомумән криптовалюта, майнинг ферма. Бу бит минем яраткан тема. Инвестициялар турында сөйләшәк. Мин ул темада берәр дә белмим. Юк инде ишеткәнем генә бар. Һәм безнең кунагыбыз Артур, ул безнең шушы темаларда криптовалюта, майнинг, транспортный логистика. Шул темаларда эксперт. Онда ничек дип әйтим, собаку съел. Шуңа күрә бик кызыклы әңгәмә булырга ошап тора. Әйдәгез, лайклар, комментарийлар пока куймысыз икән. Артурга бер сорау да бирмим. Башламыйбыз пока. Без көтәбез. Әйдә. Молодцы. Вот. Хәзер башласак. Всё, башлыйбыз. Киттек. Исәмсез, башта башлаганчы, мен иштә теге үзене бала, потому что мен мондай бердә экран тыягында карыйм, а үзем монда участвовать итәргә вообще теге күңелле үзе теге әзрәк була итә. Исәмсез, кадерле караучылар, минем исемем Артур. Мен Арчадан булам, яшим Казанда. Эшлим транспортный компанияда, бухгалтер булып һәм мен күп профессия. Мен бухгалтер, снабженец, кайсы вакытта үзем ремонтлыйм, кайсы вакытта үзем рульга утырам. Син нинди компанияда эшлисең? ИП дип атала. Ул ИП минеке. ИП минеке. Үзем бухгалтер, үзем директор түгел, директор хотын. Юк, нәрсә белән шөгыльләнә? Транспортный компания, да? То есть перевозки, тигач үземнеке түгел, хуҗада 2 тигачы бар, а мен булып чыга менә аның помощник дип әйтим можында. Ну то есть исполнитель. Вот дөрес. Мин дөрес аңлыйм, транспортный компаниялар ничек эшли? Мин вот бер таныш малай эшләгән, получается, анда бит инде була ничек дип атыйлар инде андый кешеләрне? Логист. Логист ае, который теге бер яктан принимает заявканы, все, водительга шалтырта, шундый адрес буенча бар принимай, аннан соң тегендә отгружай, плюс маршрутны билгеләп утыра. То есть син тоже аның белән эшлисең. Вот логисты тоже килешә, но килешә дә сүзем икән белмим. Логист килешә, но барыбер логист башта логистым, аннары уже ИП да минем исеме ачылды, только мен уже НДС белән эшлим. Бар без НДС получается. Схемалар. Схема то все законно. Без ДС. НДСны и то ачмасы, потому что топливный карта буенча итәргә кирәк, заправляться кирәк. Ну короче, бөтен җирдә экономия ягыннан получается эшләнә торган брендил, да? Да. Мощно. А каждый адаптируется как может. Менә бит. Да. Транспортный компанияларда. Вот транспорт сдак белән пекшикл түгел, бездә техника получается. Без просто кым, песок, кайсы вакытта дальнийга китәбез. Шәһәр буенча. Шәһәр, район буенча үзем Арчадан, Арча Казан арасында. Бар һәм тентованный, ул когда песокка, ПГСка заявка юк, син уже ачасың да и уже китәсең. Питерга барып кайтасыңмы, Краснодаргамы, Екатеринбургкамы, кышкын шулай җиргән икән. Хаҗайканы уже строительство булгач песок ПГС. Реклама. Yok, Batman организация. ИП Ебадулин. Песок щебенка. Сез лап түгел. Вот бит, менә бит. Если сездә 1000 тонна ташлар кирәк, шакырыгыз. Әзрәк булса шакырмагыз. 1000 тонна? Бер от тысяча, да. Потому что син берне шакырасың, киләсең, анда бушатырга юк, батасың. Менә бер көнне генә буквально машина батты. Көне буе шунда ятты бер авылда, аннары бер К700 килеп чыгарды аны, анда бер апай калды, который ишек алдында теге изләр калды трактордан. И давай хуҗага шалтырата да, көн сайын һәр иртә сагат 9-да 4нче көн уже шалтырата. Кайчан килеп, кайчан киләсез, кайчан теге благоустройство. Благоустройство сез. Башны калтырып торды. Күрәсеңме? Бездә әле әйтәләр, бездә гражданское общество юк дибәйме? Бар ул. Народный контроль. Әбиләрдән тора торган безнең гражданское общество. Бүген нәрсә турында сөйләшәбез?
Транспортный Тоқтағыз, компания. башта тоқтағыз. Мен мында кіші яңа. Бұл кім? Мен есімін білмеймін. Бұл кім? Бүтін келген кіші шылай сұрай. Илгиз келген еді былай. Сүйешіп тұрасыз, да, братанлары білмені. Бұл кім? Мен шапта есімлерді білмеймін. Бұл Марат. Сәлем. Артур. Сәлем, Артур. Мен Рамиль болам. Рамиль не ие? Мен просто Сәлем, Рамиль. қауышап сенен. Сәлем. Сіз де таныштыр, наверное. Рамиль кәдім Білмеймін бұл малай не. Ай. Жоқ, біз енді таныш әйе. Біз бит енді подкастларға, өзі біздің подкастларға қызық кішілерін шақырға тырышабыз, бит. Менә син дә сөйләп киттең, бит транспортный компанияда эшлим, Орша малайы, үзем хәзер Казанда торам. Өйләнгән дә? Өйләнгән, ие. Балаларың бармы? Бала туды 5 ай. 5 ай. 5 ай, әлі вот Поздравляю. шықтығына шекелі әлі генә уже 5 ай толды. Слушай, синең әле, менә, пожалуйста, 3 бала тисе, многодетный, мин... Былай қарағанда ще бала шамты Біз олмас. шындай. Біз уже үшінші бала болғаш бұндай уже. Біз уже шындай, 3 бала Үшінші бала турында айтам, потом ол айта, жоқ, 2 ярар деді, үшіншіден жоқ, мен сен... Алар башта шылай бітіңізді. Мен де шо әзірек әмітлер. Алардан ғана тұрса еді ол деген. Yok şuna aytқанда білесіз ме? Міне, давай в тему айтам. Хотын қызларның бар шындай гормон кішкене баланы тұтасы келе әзірек былай тиге. Тұты баласы келе өзінекі деп хистесі келе. Міне бала әзірек өскеш. Ол енді зорайды кішкене баланы хочу. Міне мен үшінші бала қазір зор өсіп келеймі? Міне 3 яш тула. Хотын уже меня тоба хоры, я такой, так, тихо. Пора дуртке. И син уже интернетте қарайсың, что там за 4-го ребенка дают. Так, балаға бермейлер. жир алдық, так. Жир алмадық, братан. Йол, бермейлер мне? Так, вот, қызықлы мәглумет. Кімнер ойлы, үшінші балаға жир берелер деп? Жоқ, бермейлер. Әгер де сіз бар бит инде категория населения, которая считается нуждающимся в улучшении жилищных условий. Әгәр дә бер кешегә 18 квадрат метрдан азрак булса сезнең жил площадь, алайса сезгә җир бирәләр. Әгәр дә күбрәк булса, бирмиләр. Мәгълүмат дигән яңа сүз бүген белдем. Там бер мәгълүмат әйтим әле. Если сезне туганнар сөйләр икән, машинаны үз исемеңә яздырып тор инде, пожалуйста, потому что мен кредитны түләмим, мен җыя алалар дип. Яздырмагыз. Если сезнең идә, сез исемегездә, сезнең семьяда 2дән артык машина бар икән, декретны сез алмыйсыз. Вообще 1 грамм да алмыйсыз. Бер первоначальный взнос була да, 20 мең, 23 мең була где-то, и все. И ойлар буе бер нәрсә алмыйсыз. Син шуңа эләктең да? Мен шуңа эләктем. Теге һәрбер кеше шул нәрсәгә эләккән, шуны сөйләп бит инде. Орша малай Артур безнең транспортный компанияда эшли. Нинди хоббиларың бар? Нәрсә белән шөгыльләнергә яратасың? Менә хобби дигәндә сораганда карыйсың бүтән кешегә алар такой охотага җири, рыбалкага җири, дуслар рыбалкага җири, футбол, хоккей, берсенә дә карамый, беренсә карамый. Мин вот я кайтып бер компьютерда уйнап алсам дотаны, миңа күңелгә җитә икән. Дота уйныйсың? Юк, березен уйнарга вообще кызык түгел. Менә без дуслар белән скайпка утырабыз да, мәктәп вакытына шикеллек, и давай 2, 3, 4 сәгать вообще үтәмә булай торып кына. И күңелен сөяшеп утырасың, көләсең, сугышасың анда. Төрлечә. Син шулай вообще зависать икәнең бармы менә шундый онлайн уеннарга? Менә элек компьютерный клубка йөриләр бит. Менә без хәзер йөри башладык. Ну хәзер ул бит инде хәзер күбрәк ностальгический момент. Теге син просто искә төшереп, теге о, прикольно, теге, ну утырасың да, анда уже алай иттереп, узак иттереп утырмыйсың. Без футбол уйныйбыз. FIFA. FIFA, PlayStation. Плойка, да? Yo, а мин менә бер ара плойкада тоже по сетке уйный башлаган идем Call of Duty, короче. Мен кул җитмәде аңа ничектер чөтер. И ул бит инде Һәм классташның бабасын очраттым. Yok, Call of Duty. Yen иде Берлинда. Раязовый, сезме бу? Кая чыктыгыз бер заман? Сезне бит аптыраган. Апа эзли. Сез как раз Койдадыр айма. Актадыш райондан да авылда бабаң просто. Хәзер мин тагын бер Берлинны алам. Слушайте, короче, искать кандай сөйлим әле. Менә бу уен дигән әйттең дә, вот теге нигә барып була, тегендә барып була дип. Короче, бер видеога наткнулся недавно. Бу чат GPT бар бит инде. Короче, шуны ничектер разработали уен,
ну шундай мир инде вот тоже бүтін ниндидер шәһәр ниндидер размер белән инде и анда өстәгәннәр ничәдер персонаж анда әйтик ну 75 персонаж һәрбер персонажга прописали историю ничә яшь аңа кем ул кем булып эшли кая укыган короче бүтән әйберне прописали то есть чат GPT-ны полностью обучили и запустили короче и все койный башлаган тормыш и просто искусственный интеллект, все, кешеләр, то есть анда прям наблюдаешь, то есть кешеләр магазинга йөри, йокларга яталар, кемдер свиданиега бара, кемдер анда укырга керә, кемдер мэрга баллотироваться итә, короче. И вот алар между собой общаются, и короче, и вот и пришли шундый моментка, что булар үзара сөйләшә башлаганнар теге. Она же разработали. Безнең бит разработчигыбыз бар. А кемдер әйтә, да какой нахрен разработчик? Это Аллах Тааля, типа, Всевышний там, Бог. И нас Бог создал. А кемдер әйтә, да какой вы что там лечите? Вообще ничего нет вообще. Мы просто живем, умрем, короче, и ничего не будет. Ты прикинь? И Мир Шунданцем, типа, вот задумался, типа, атеистлар бар бит? Кемдер шанмый, типа. Я ул чувак-то видеода әйтә. И говорит, сейчас задумайтесь, атеисты, типа, ну... Прикольно, да? То есть искусственный интеллект даже начал задаваться шулнылар белән. Проблемалар юкмы то, что вот кызың уйный? То есть анда узак, анда или анда укуы, нитә анда. Анда 45 минут, все. То есть аның бар лимит. Лимит, әйме? Шикләнгән шиклы зафиксировано. Юк, ограничено. Балаларның битендә әйтәләр вот әгәр дә шулай контрольдә тутмасаң, ул битендә вообще нитергә может. Менә минем беләсең нинди фикерем бар. Әгәр дә менә кайберләр балаларны шундый уеннардан шикләтә. Юк, уйнарга ярамый. Анда син агрессияны түгәсең. Анда син уйнаганда монда кемдер атыша, монда кемдер сугыша. Минемчә, менә шул уеннар аша кешеләр үзенә шул начар негативны наоборот чыгаралар. Әгәр дә менә в размерных долях дип әйтик. Шикләнгән булса, уйнар ул хәтта, наверное, способствует. Ну да, логика да. развитиега. Да, реакциялар. Ну вот, например, мин үзем балачакта уйнадым. И бывало теге прям захлёп уйныйсың теге. Ул бит инде захлёп уйныйсың дигән теге тоже бар лимит, типа әз генә уйнадың анда 1-2 сагать көненә. Всё, дальше ярамый. А була иде моментлар, когда теге Опа, сагать җиде. Иртәнге 10:00 эштә, например, а синең возможность бар. И теге, и сезнең дә бар име шундый момент теге, ишек ачыла башлагач, сүндерәсең и просто... Итак, лайфхак. Так. Әни кайта кичке 6-да. Мин беләм. 6-нчы ярты җитә. Так, әни скоро кайта. Блок питаниены аласың да, и морозильникка куясың. Суынсын өчен. Да. А блок питаниедан белә, да? Кайта блок питаниены тотып карый, суык. Уйнамадың что ли? Юк, ярый, мен 1 сәгать уйнасам. Ярар, уйна. Сезгә рәхәт булган икән, белсәгез кайчан кайта. Минеке вообще любой моментта кайтып җитә. Саат 8-дә китәләр эшкә. Сәгать 10-нчы яртта уже әти киреп утыралар. Теге попуттыңа кирип чыгадыр. Минеке тоже шулай экранны булай тотып карыйлар. Я җылы. Таптың, лектең. Кинескопны яндырган бу малай. Безгә ещё шулай ләгәй. Ну да. Ну без үскәндә безнең нәрсә. Компьютер ул вакытта юк иде. Без Денди һәм Sega уйнадык. Бай, теге дискетасы тупит бай. Мен сезгә, короче, bir история сөйлим Денди белән бәйле. Это вообще коры. Короче, бәләкәй чакта Денди уйныйбыз бит инде. Авылга итеп аттылар безне. Без теге оныклар постоянно җәй буе авылда ята инде. И берсендә безнең иске Денди бар иде инде, короче. Тоже безнең белән бергә теге мәгез, короче, уйнарсыз анда теге буш вакытыгызда, типа. Минем апалар уже ничә, ну, бер 12-13 яшь булган инде, миңа бер 10 яшь, может. Может, әзрәк минерәк, ну, не суть. И вот, а джойстик берәү генә. Без по очереди уйный инде. Ну, как по очереди? В основном апа уйный инде. И, короче, Марио. Аның бар иде бер левел, бер турда, шундый прям зур бер яма, короче. И аны берничек вот ул просто анда бит бар кнопка 2 тапкыр басасың икән ничектер. И ул тиз йөгерә башлый, короче. Аны бит инде хәзер аңладык без. Но ул вакытта без аны белмидек, то что ул алай тиз йөгерә ала. И вот ул, ну, теге каждый раз менә шул левелга җитә дә 8-нче турга инде, 8-нче мен ничәнчедер җитә дә и шул ямада һәр вакыт проигрывает, короче. Вот ну бер нәрсә эшли алмый, җиңә алмый. Психланып бетә. И вот бер моментны без утырабыз. Мин карап утырам битне уйнаган, короче.
бұрышында ойнайды да шол 8-ші турға жетті де бар әлі бар дұға оқы мен айтамын нәрсеге бар дұға оқимын міне бұл нені шұқырны секіріп шығайым и мен шындай реально что ли да бар и мен вот настолько тігі совестливый менің тігі ұятым бар и мен шықтым бүтен бөлмеге специально Аллах тағала көрсін үшін тәрзетті біріне баштым чтоб ну тігі тәрзетті көріне бітін типа Тушанан көрінейін. и міне былай короче бисмилля оқыдым деп айтамын Аллах тағала зинхар үшін опам ол зор шұқырны секіріп шықсын Марионың 8-ші раунды бек қатлаулы. и важно дұғалар оқып ятайым и тегінде ана бір заман блин сен оқымадың что айтам оқыды вот шулай мені эксплуатировали сен прикинь просто дұға мен көңілі тігі пожалуйста берме майор пейну атарға пожалуйста босына жеңерге шекілі бола вот шулай тұры біздің белеке шықта дұғаларда оқиық біз турлар өттерге кстати модераторлар да бар еді ойындарда неде түрлі Counter-Strike'та серверлар создавать әлі и в основном шундай кішілер прям шарят интернетта то есть вот қазіргі уақытта міне мектепте шулай модератор болған кішілер кімдер линейка бар ие Lineage шуны ойнай Lineage қалақмады мені вот шуны ойнай тұрған менің одноклассниклар бар Мені моша өтті. сен ойнамадың Ну, кімдер ойнайды, мен ойнамадым. мен тоже ойнамадым Но біз мектепте оқыған шақта біз ойнайдық, шындай тоже бродилка, анда шындай сайт, анда текстовый формада ғана. Текстовый форма, міне сен фонтан янында, міне мұнда тұра бір обзай, и анда міне бірнеше кнопка. Солға барам, оңға барам, міне оның білін сөйлешім. вот это ойын просто текстовый ойын Сен босасың, барам оңға. И все. И анда новая страничка загружается. Типа, міне бұйыққа оңға барғаш, міне мұнда біздің лавка. Міне мұнда біздің базар. А тегінде барсаң, міне анда конечно сен ойнамағансың ойындар конечно шуды скучный ойындар ойнап отырға херня бұл сіздің компьютерный ойындарыңыз Мәлі біздің анда одноклассниклар анары міне шул тексттар бойынша целый картасын ясап қойдылар. Шул ойынның. То есть, аха, міне мұнда фонтан, міне мұнда базар, міне мұнда зират, міне мұнда анда ничего себе ну анда предметлар да жиясың. То есть анда сенің нендер мен даже көз алдына келмейшік тексті сізге ләкті кирка Иә. просто жазған міне ол алтын кирка алдығыз плюс 9 защитаға Ілік бит анда бит андай графика интернеті да жоқ яның. Міне шул бір текстовый страничканы ғана анда. видимо интернет шундай болған то что ол шуны ғана торта алған Это 2003-2004 жылдар. уақытта компьютер менде жоқ ие менің где-то 2001 жылда появился компьютер әйме ну типа 11-12 яшьләрдә и бірінші ойыннарым мен бірінші ойнадым Doom 2 ол теге шутер от первого лица вообще прям у уақытта мен оказалось вот это графа ты чё анда әлі оны кодлар жиып былай теге IDDQD IDKF мен қазір хатırlayам аларны и вот и потом келесі Хисаям ансы GTA Panzer Give me a tools. Да. И андан соң сразу же 2002 ел или 2001 жылда Айзак ме бірден болғай Сан Андрестан болғай и FIFA короче FIFA мен 2002 FIFA тиге типке штупның ортында мынды тегінде огненный меч мындай вот ну классный уақыт енді и вот сіз ойлап қарағыз неше ел өтті и қазір нендей техникалар қазір ну извини меня ну да то есть элек бит біз мен хатırlayам бір жырны скачивать тайм анда 15 минут короче теге әлі бит аны интернетте да нормально әлі 15 кешке қалдырасың бір әлі бит сөйлеген едім нешік мен өзіме бірінші компьютеріме на рабочий стол Шрек картинкасын қойдым короче взял дискету 1,44 мегабайта мектепте біздің интернет бар еді скачал картинку примерно 5 мегабайт Винрарда поделил на архивы по 1,44 бір дискетаға солдым я жил в интернете лицей интернет біз однаға бір қойта едік жұмға қойттым 1
RAR установил. Икенче атнага кайттым, икенчесен. Өченче атнага кайттым, өченчесен бергә берләштердем дә, картинку выгрузил и 3 атна эчендә, то есть 20 көн эчендә у меня на картинке на заставке Шрек. Ну, син сломал систему. Да. Әлләнде беләсем, Прикинь. мин анда бергә башка җитмәсе. А хәзер просто, ну, минем әйтәсем килә, просто нереально скорость белән развивается ул технологиялар. Хәзер мегабит, 4G, тегеләй фәлән, оптоволокно вообще китте каяда. Ул бит Кеше баса да кадәр 1,5 терабайт. гигабайт. Мин 1,5 гигабайт тәмәч бывает 2 көн качайтасың. Может, еще буладыр 100 кбайт секунда белән генә. Вообще просто нереально. И вот, я әйтәсем килә, ул компьютерда бит инде хәзерге вакытта нәрсә генә эшләп булмый. То есть не только вот уеннар уйнау. Понятно, уен уйнау ул прикольно. Ул хәзер теге бар минем геймерлар, которые собирают комплар, именно специально игровой комплар анда 200-300 меңгә анда типа. Машина бәясенә. Вообще там просто нереально там, да. Алар бит әле исемнәрен белеп тә анда. Вот такая-то там материнская плата, вот это вот анда видеокарта тегесе GeForce FX 4573. Сиша сисе корт кеше шикелле. Гарри Поттерда кебек теге. Это же GeForce GTX 350. Yok, имеется в виду, алар бит Да. аны аңлап нитә. Ну минем өчен бит ул просто звуки, понимаешь? Ул миңа әйтсә вот Минем өчен тоже. типа Да, да. синең нинди видеокарта? Минем бар ул. Просто всё, я. А аның бит анда, ты извини меня анда. Синең нинди видеокарта? Менә мондый. И вот, я әйтәсем килә, что развивается технологиялар и ул компьютерларда серверлар создают. И, кстати, ул видеокарталарны бит не только используют для игр. Криптовалюта. Хәзер бит компьютерларда, ну, то есть майнят, понимаешь? Син беләсеңме, что син компьютерың, вот элекеге компьютерлар слабый, а хәзер мощный компьютерлар, плюс Так. интернет мощный. И син даже ниндидер, ну, белмим, хәзер актуальный микән, юк микән, но мин беләм, что үз вакытында облачный майнинг бар иде. То есть син үзеңнең компьютерыңны можешь арендага типа через облако ничектер крипта майнить итәргә, короче. Син аны бирәсең типа аренда. Понятно, что анда возможно акча эшләп булмыйдыр, может это способ просто теге чувакларның заработать. Но суть в том, что типа условно син мог үзеңнең компьютерыңны, үзеңнең мощностеңне типа облакка торырга. биреп торырга. Вот. Так. Син андай әйберләр белән танышмы вообще? Криптовалюта. Сәмсез танышые. Ты такой транспортный компанияшы, мен такой. Я криптовалюта, да, мен уже аны беләм, наверное, соңгы 18 елдан, или 17 апрельдан, или 17 апрельдан мен аны таныштым криптовалюта белән, качан интернетта нәрсә эшләп булар икән дип. И вот ана бер мужикны карыйм, который силидри. Ул такой, менә без видеокарталар алдык дип сөйләшә башлады. Мен такой туганыма әйтәм, карам, синең яраткан эшең берничесе юк, үзе эшли, акча китерә. Ул этага интересоваться итә башлады уның белән. Ул пока весь зародиться иткәнче, ул декабрьдә үзеннән наконец-то алды видеокарталар. Ничәнче ел бу? Бу 17-нче соңгы ел булып чыга. Как раз беренче волна качан беткәндә видеомайнингның как раз ул последний вагонына кереп утырганы. И вот шунда уже кызыгып, уже плотныйрак интересоваться итә башлады. Хәзер үстигәләни ясность. То есть хәзер уже андый майнинг юк, да? Yok, видеокарта майнинг әле дә бар. Әле дә бар. Ул вообще видеокарта майнинг 16-нчы елдан, менә получается, если брать, ми прям сизем хәсрә булачак. Баларга биткоинны, так, баштан давай башлыйк. Нәрсә ул криптовалюта? Тукта, юк. Yok, да, туктагыз, куя кирип киттегез. Видеокарта белән майнингны мин аңладым, но Мин аңламадым. короче, бар майнинг дип атала ул. Майнинг ул как бы зарабатывание криптовалюты, создание типа. Шулай дөрес аңлыйммы? Давайте попробуем мен аңлатырга. То есть получается, бар безнең язылган программный код, который вычислять кирәк определенный алгоритм. Примерлар дип әйтим, мин теге караучыларга җиңелрәк булса өчен. Примерлар решать кирәк. И видеокарта, получается, үзенең мощностьлары белән ул примерларны решать итә, и за то, что син примерно решаешь, сиңа вознаграждение бирелә булып чыга. Вот. И вознаграждение была монета, которую син казыйсың. Әлеге моментта ул биткоин ата монета булса, иң беренче криптомонета. Аннары именно 16-нчы елда чыкты криптовалюта эфир дип атала, или кефир, как аны әти әйтә. Эфир дип атала.
Әти әйтә. Панч. Значит, әтисе тоже майнить итә. Әтинен мен шақырдым, ол 19-шы елда майнита уже. Ничего себе, да. Да. Мында бит не нәрсәле ул? Жоқ, дұрыс айтмадым. Семейный бизнес. Мен вообще бір алмадым. Хәзер попробуем мен сиңа объяснить. Мен аны ничего аңлыйм. Короче, И вот, хәзер сөйләп тор. Получается, примерно решает это, она монета вознаграждения бирә. Чем күбрәк машиналар подключаться видеокарталар, тем ул примерно решайтерга ауырак чыга. За счет этого сен теге не можешь күп майнитерга и бәягә влияйтерга аның белән. Анысы бәя еще, наверное, соңгарак күчербездер. Вот. То есть видеокарта решайта примерларны, үзенең мощностьны ул электричество потребляет зур, ул үзенең ресурсны использовать итә, и ул решайта примерларны, шул примерно решайткан өчен сиңа бирелә монета. Криптовалюта. Криптовалюта, иә. А син нинди монета майнитерга үзең сайлыйсыңмы? То есть һәм анда, наверное, зависит типа вот менә шул пример авыррак булган сайын шәбрәк монета бирелә торгандыр, наверное, да? Или аннан тормый ул төрле монета була, авырлыгы зависит күпме кеше ул монетаны казый. Казый дип сөйләшә башлый, как будто алтын казый шикелле, как интернетта җәмәгать әйтә. Сез нәрсә казып утырасыз? Сез әллә исәрләрме? Сез идә чо? Җир что ли күп казырга? Короче, кара, попытайся. Бірінші сұрау. Давай. Син сораулар бир, мен әйтермен. Любой сорау. Не үшін анда ниндидер мисаларны шишерге кирәк? Не үшін? Криптовалюта алыр өчен. Yok, anladım. Yani sıradan нәрсә белән связано. Нәрсәгә решайтырга сорау әйбәт. Нәрсә ул криптовалюта булып чыга? Ул как электронный акча. Электронный акча булганда, например, без беләбез электронный акча, то есть мин аңа җибәрәм икән аны, рубльләрне. Система белә, то, что мин аңа җибәрдем, то, что миннән аңа күчте. Криптовалюта булганда, анда беленә кая акча күчте, но беленмәй кем ул. Кем ул акчаны җибәрде, и кемгә ул акча килде. Бу мисал получается как защита, да? Да, как бы анонимность булып чыга инде. Смотрение монетой. Ну, возьмем пока основной. И вот. И син сорыйсың, нәрсәгә аны вычислять кирәк? Как раз таки ул история кая ул акча җири, ул языла блокларда булып чыга. Блок дип атала. Блокчейн. Бер-берсе белән бәйләнгән. Блокчейны бер-беренә бәйләнгән. И вот когда кеше мощностьта решать итә, он просто әйтәмеш, просто аңлатыр өчен ул сүз әйтеп. То есть ул сүз аслында ул мощностьлар булыша, ул системаны эшләргә булыша. Что мин сиңа акчаны җибәрдем, ул акча үтә определенный путьны, и мин ул путьны, получается, обслуживать итәм. А комиссия, которая мин син җибәргәнгә алына, ул комиссия как раз түләнә ул кешеләргә, которые ул әберне поддерживать итә. То есть видеокарталар своего рода трассалар, которые акча җири. Прикольно. Аңладыңмы? То есть мин сиңа җибәрәм, короче, там типа биткоин. И ул биткоин бара Артур аша, Фаил аша, не аша, тегесе аша, бусы аша бара да сиңа барып җитә. То есть как будто бы... Юк, әзрәк дөрес түгел. Син җибәрәсең, синең адреста ул адресага җитә. Но төрле кешеләр по всему миру булыша ул акчаны записывайтлар кемнән чыкты и записывайтлар кемгә күчте. И менә ул блок формироваться теләдә и общий системага блокчейнга чыга. И ул постоянно анда була. То есть һәр вакыт була, бу адрестан кайсы адреска акча күчте. А система майнерлар дип атала. Ул кемнәр видеокарта һәм асиклар белән казыйлар. Алар булып чыга, булыша у системаны сетьне поддерживать итәргә, чтобы ул система эшләсен. Прикольно. Транзакциялар эшләсен. Прикольно дидең, как будто вообще бер сүз дә алмаган шикелле. Юк, мин плюс-минус әз генә аңладым, но мин аңлыйм, что төшенер өчен прям осына төшерү. Простым языком әйтмешли. Менә вот если вот убрать, почистить, это как торрент. Менә бер вакытны барлыкка килде бит торрентлар. Менә син телисең үзеңә менә шундый бер фильм интернеттан алырга. Һәм сиңа булышалар аны. Менә да, Рамиль, Фаил, там Артур булышалар сиңа әзәзләп кенә ул фильмны үзеңнең компьютерыңа барып китерергә. Ну, не совсем. Ну, манда понятное дело, что это надо, чтобы вот этот путь зашифровался так, чтобы манда дело не в шифровании, когда торрента эшлисе, анда булыша кеше булыша сиңа скачивать итәргә. Да. А в этом случае кеше булыша сиңа акчаны барып җитәргә булыша. То есть просто путьны проделывать итә. А что, напрямую ярамый, что ли? Напрямую ярый. Но, например, если миңа җибәрә кирәк икән хәзер Америкага, то есть мин буквально бер 2 атна элек как раз бер кешегә акча җибәрәм,
То есть, вот, например, столкнулись. Ништәргә, если сиңа Россиядан Америкага җибәрә кирәк акча кешегә. Так. Әлеге моментта мин андый моментларны белмим. Или беләм, но аларның комиссиясе зур. Хайран. Криптовалюта ул моментны булыша, потому что белмиләр кем җибәрде, и каян җибәрелде, кая килде. Соответственно, мин аңа җибәрдем, и ул аны алды. И уже анда по месту обменникта ул аны обменять итте. То есть территорияга не привязан. Да, ул анонимно считается. А с другой стороны, допустим, сен җибәрдең Америкага, Америкада акчаны алдылар, аннары әйттеләр, юк, без акчаны алмадык. А ул бит блокчейнда записывается ди. И вот как раз таки, говоря нәрсәгә майнерлар, ул историядә язылган, то, что бу адрестан бу адреска килде. И аны син бер ничек кенә үзгәртә алмыйсың һәр хәлдә. То есть, хочешь, не хочешь, ул күренә, и син не можешь не удалить, ул все уже на истории всегда булачак. Пока вот криптовалюта бар, ул история язылганчы, синең кошелегың язылган, то, что ул акча килеп җитте. Бик авыр тема, конечно. Ныгавыр. Криптовалюта, ул бит инде аның тарихы вообще күптәннән башланган. Ничәнче елда башланган микән инде ул? Вот биткоин именно вот. По-моему, 2009 елдан Ну, короче, беренче. мин аны ишеткәнем, что менә бу видеокарталар белән майнинг итү елдан ел авырая, то есть сиңа ну, условно әйтик, ну, бер биткоин, конечно, ул бик зур сумма, ну, например, анда, ну, бер дип алыйк инде, җиңел булсын өчен. Бер биткоин теге казыр өчен дип әйтик инде, ну, чтобы заработать. Сиңа кирәк, например, 20 видеокарта, например, әйме, быел. А икенче елга уже кирәк 40 видеокарта, шул ук бернинди итәргә, потому что биткоин, мин белмим, дөрес поправишь, если мин теге дөрес әйтмәсәм. Типа, шундый ни бар, биткоиннарның соны шикләнгән. То есть, условно говоря, да, 200 биткоин чыгарылган, и все, и больше чыгарылмаячак. И типа аның количествосы әзәйгән сайын, ну, именно табылган, именно казылган акчаның количествосы теге күбәйгән сайын, ул авыррак, ну, становится, типа, аны добывать. Миңа сүз ярыймы? Әйдә, мин менә дөрес әйтәмен, Да, дөрес Рамил аңлыйм. дөрес әйтәсе, только миңа этот видеокарта биткоиннар добывать итмей. Ансы уже заман үтте. То есть хәзер мощный компьютерлар ASIC дип атала, биткоин алар добывайталар. Есть, то есть просто Ну, деятельность анда. Но насчет син әйткән буенча, нәкъ шулай. Биткоин бирелгән 21 миллион количество. И 2048 елда, по-моему, соңгы биткоин добывать ителәчәк. Ул шулай программада язылган. Авырлыгы тоже аның язылган. Икенче елда, например, аның авырлыгы 2 тапкырга әзәя. То есть син, например, бүген добывать итәсең, как син аңлатасың, 1 биткоин, но, например, икенче елга, июнь, не помню көндә, 240 көн дип беләм, уже 0,5 кына добывать итәсең. За счет этого син уже дефицит создавать итәсең, бер ул монетага. Вот. И ул влияет аның бәясенә. А ул влияет аның бәясенә, и дефицит булгач. И, например, даже иң башында кеше ну үзе кулы белән решайта примерларны көнгә 5-10 биткоин добывать алай. Кайсы берләр компьютерны, ну бер ноутбук иске 10-нчы елгы компьютер добывать янда 10, 20, 50, 100 биткоиннар. А хәзер, чтобы бер биткоин добывать өчен, сиңа кирәк Бар Китайдагы фермаларда. ну анда итә ул бер биткоин, ну где-то, давайте, мин белмим, честно әйтәм, ну давайте 1000 ASIC. 1000 ASIC тора әлеге моментта где-то бер, так, 150 мең тора бер ASIC, ну 150 миллион кирәк, чтобы бер биткоин казыр өчен көнгә, условно. Может 500 ASIC тора. Мин әйтә алмыйм точно, карамадым мощностьларын. Вот. Пипец. И то есть ты вакытта ноутбук, и вот замана үтә, уже хәзер кирәк күпме мощность. То есть һәр вакыт яңа компьютерлар кирәк. Мощный. Прикольно. Син, Марат, вообще не втыкаешь, по-моему, да? Безнең подкастны кемнеңдер әйтисе карый да булай. Ул кая китерәк компьютерны. Все как раз. Аська шунда мәлім. Давай немножко разбавлю. А то мында караучыларның тоже такие, наверное. Минем кебек булай, шортларында. Үземә автосалонга җир эзлим. Площади. И мында Казанда, бездән ерак түгел, менә на проспекте Победы бер шундый здание бар, әйме? Автосалонга ошаган, тоже витражные окна, но ул икенче яктан булай матовый пленка белән ителгән. Я такой, нишләп? Монда шундый мотор бина, нишләп анда этот беркемдә ачылмыйсың монда бит инде. Кушам ниндидер автосалон булырга тиеш. Такой, ну-ка,
бәлки мында ашырмын. Кіріп қарайым, основной ишек бикле. Екінші жақтан қарайым, ниндейдір егет тоже былай келді, мында футболкада, мында кофе бір қолында, мындай тапочкида, кетті бой, ниндейдір служебный вход ашы. Я такой, ну-ка, именно ортынан кеттім. Бұл карточка білән ишекті ашты, именно ортынан ишекті тұтып қалдым да, кірем и қарайым, и мында просто вот тоже мына мындай серверлар, да, серверға сервер, и бір этот қыз деген хостес қоршалы. Типа, извините, вам что? Я такой, просто білесім келеді мында, типа, арендовать ярамай жоқ ма? Такой, yok, ярамай, сізге мында ярамай, вообще ярамай, барғыз кетегіз. Ничего себе, ну вот. Как будто мен бывший іштен шиккеле случай сиде бол. Шин болғансың мне ол бір заман. Бір, ярар, сен түгіл, қатын қызы ел. Сен в смысле шундай фермада эшләдең еще, да? Мен опыт бар, мен майнинг фирмада эшләгән бар. Бір ел почти, yok 9 ай, наверное, эшләгәнмендер. Анда, ну то есть, анда нәрсә эшләргә кирәксең? То есть, анда бит инде все подсоединил, включил, все, анда. Кабыздың да и китте, давай. Анда нәрсә эшләргә кирәк? Майнинг фирма эшләгәндә, аның основной ресурс ол электричество. Электричество физика бойынша, ол если куб ампераж электричество өтә икән, то нагревать итә башлый. Соответственно, минем эштә контролировать тиеш, чтобы фирма постоянно сыер дип атайык без аны. Сыер эшләргә тиеш постоянно. Татарда нашлайдыр, белмим, русча. Ферма, да, сыерлар. Тикеләй беренче час. Ничек сыерлар анда тикеләй инде. Да, мал ашаткан булырга тиеш. Анда Кызмаган булырга тиеш. Да, главное это күпмәсен, кара. Люцифер ашаса, соны ишетмә, а то күбә, үтерәсең. Что-то СТС иртәбен бирелде, надо күбрәк бирергә. И вот, получается, анда... Люцифер. Я сейчас тоже думаю. Люцифер. Мен сізді текшірем егілі. Люцифер тоже бар, чтобы Люцифер біздің просто. Тегі колхоз өгізі бар өйт, вот с таким урдаком, вот у него погонял Люцифер. Люцифер. Случай болды то, что проводканы ясаталары, и проводканы иткәндә әбір провод бұлай тішкәндә частотник, который вентиляторын регулирует. Ол шуны ашайтырып қырғайтып, ол аны бұрған. И бір заман қарым температура үсә башлады. То есть температура бір заман китті іске. Мен айтам, ғайып нәзе башладым. Неше болай? Бір саттығылам екен. Қарым екен, оказывается, вентилятор эшләмей екен. И изли башақ неше. Видеокамердан қарып, заказ нашел случайно. То есть ол шундай әбір, который постоянно контроль. Да, убитый секунд сайын ақша кетіріп тұра. И каждый раз, когда он, например, бір заман болса екен, сен, соответственно, эшләмей, ақша кетірмейді. А бізде Россияда майнинг ферма это вообще легально? Әлгі моментта законлар вводится ите, ол считается легально. Аңа, по-моему, уже придумывают коды АКВ, да, то есть можно ИП или ООО ашырға аңды темаға. Но әлгі моментта бүгінгі күнде домашний майнерларға самозанятый болып 6% төлер керек добычадан. Просто мен ишеткән бар иде, метроның директоры имеш каядыр метрода майнинг ферма оештырган, һәм менә эштәге электричествоны әзрәк булай урлашып, үзе менә шулай майнинг итеп яткан. Яны анары ну куганнар инде. Полицияда ишеткән бар, отдел полицияда тоже шулай итеп берничә фирма и электричество счетлары килә башлады, да. Анда бит, наверное, унлаган 20, анда йөзләгән булмаса да, счет килергә может электричество. Ну, yok, количестводан тора инде. То есть, кая мин эшләдем, алар эшләделәр оппак. То есть, бөтен законча, бөтен берне эшләп, потому что объемы зур, и анда никак если, например, аларга кичкенәне частное лицо, мин, например, или, например, икенче кеше. Алар, например, куялар икән бір-ике видеокарта. Ол казый, ол электричество бик күренмей. Вот. А когда син масштаб, анда никак урлый алмыйсың электричество. Ты тоже только оппак эшләргә генә тиеш. Слушай, просто надо себе электромобиль купить и сказать, мне электромобиль заряжаю и да. Энергоразвитие. Иң кызыгы әйбергә күчик әле. Менә миңа вот кызык булган нәрсә, нинди суммалар турында сүз бара. То есть менә мисал өчен менә шул айсик дидең бит. Шул 150 меңлек компьютер, например, аласың да син, и ул көненә ничә сум китерә? Хәзерге моментта әле бер знакомыйны белдем. Ул декабрьдә кирде майнингка.
хәзер там асиклар, алар продаваться Кытайдан, алар продаются долларга. Бу кирде майнингка 65 сум рубль булганда инде. То есть доллар, рубль 65 сум булганда кирде бу. И ул вакытта и курс төшеп китте невыгодный, по-моему, 15 или 20 мең биткоин, не помню точно. Курста югы. Кешеләр дә бик күп казы уже сүндерәләр, потому что невыгодно, себестоимость кала чыкмый. Бу как раз 1 миллион 80 меңгә кирде бу. Ул алды үзенә 10 асик алды үзенә. Бу асикларны куйды бу декабрьдә. Бу казыды январь, февраль, май, март, апрель, май. 5 ай казыды. Ул моментта уже биткоин үсте 30 меңгә кадәр. Ул вакытта уже курс үсте, уже ул моментта 85 и булып чыга садаган ел. Ул заработать 1 533. Ул 1 533-тән 500 китте электричествоға, 5 айда инде электричествоға китте. Именно қалды, получается, 5 айда ул үзен оккупация ителде. Но ул история әйбәт чыкты, потому что кешкенә курсы, күп кеше сүндер, ну, шарда инде күп кеше сүндергән, соответственно, кеше күбрәк копать микән, сложность төшә, и син күбрәк казыйсың. Шулай саганда 5 айда ул үзен оккупать итте булып чыкты. Ну, слушай, Җире йомшак. Бу бит бәрәңге уңганмы яу? Кара, монда көрәк үзе казый тотып торырга гына кирәк монда. Бәрәңге казыганда Монда үзе 3 семья кайтса теге 3 семья. Штай бәрәңгене 3 кешегә бүләргә кирәк. А монда 2 семья гына кайтты икән. Җирдә йомшак. И уже күбрәкләргә һәрбер. Примерно шулай, бәрәңге. Көрәге дә мощный. Бәрәңге шул ук кешегә әзрәк. 1 миллионга көрәк алмый. Көрәкне алган ие. 5 рәт казыды да уже көрәкне окупил. Ну бу бит беләсеңме, бу бит вообще теге белмим, 100гә, 1000гә бер булмаса, шундый гына случай, то есть единичный. Күпчелек кеше бит менә мин ишеткәнем бар, улай бердә янганнар, то есть менә шулай иттереп кирип, то есть керәләр, а вот синең вот иптәшеңнең случаенда, вот, например, анда курс төшкән, анда кешеләр сүндергән булган, бит. А бит киресенчә була. Син керәсең, а курс, например, менә, и син, например, или наоборот төшә, если то есть син бер курс белән керәсең, а ул төшә, и син получается, ну, не тәсең. Минем хәл, получается, ул хәл. Син шулай булган, да? Нәкъ шулай булды. И в итоге син получается 5 айда түгел, а даже 1 елда не окупаешь, а 1 елдан бит сиңа тагын мощность кирәк. И получается, что, ну, теге замкнутый круг, и син прогораешь. Шуңа күрә монда бит инде бу ситуация как будто бы нидә кебек теге, рулеткада кебек. И угадаешь, не угадаешь, извини тогда. Ну, компьютерларыңны тот та, белмим, нишләтәсең син. Компьютерный клуб аш. Бартай. Уйлап эшләргә кирәк шуңа күрә. Фараучылар, сез уйламагыз, менә алабыз да битте, миллионлап эшлибез дип. Төрле хәлләр була. Монда бу любой эштә кебек. Монда беләсеңме, теге Уйлап эшләргә кирәк. сатып алдым да акча эшләдем түгел. Ну, то есть монда полностью эшне төшенергә кирәк. Вот ул безгә ничә сәгать дәрс, ничә минут уже сөйләп утыра. Вот бу именно майнингның нинди процесслар үткәнен. Но мин әле до конца полностью теге аңлап бетермим. Бу бит инде 1 сәгатьтә генә аңлый торган аңлап бетермәдем. Аны бит инде өйрәнергә кирәк. Шуңа да карамастан, минем әйтәсем килә, что әгәр дә баш белән киләсең икән, то есть бүтән бизнеста кебек, баш белән, бүтән рискларны итеп, менә шул курсларны карап, ну то есть аналитика тоже, наверное, имеет место быть бит. Инвестиция ягыннан килсәң дә бит, үзеңнең бурычка алган акчаны инвестировать итәргә ярамый. Кредитка алган акчаны инвестировать итәргә ярамый. Менә сиңа җитәрлек менә күпмедер акча бар, һәм менә шуның өстендә әгәр дә синең ниндидер акчаң анда җыелган акчаң бар икән, менә син аларны менә инвестиция. Ну, әгәр дә моңа инвестициягә кебек карасаң, әгәр дә бизнеска кебек карасаң, Бу инвестиция кебек бит инде, син башта сатып алдың, аннары ул сиңа бит заводлар дию, кемдер бит анда инвестирует берничә миллион. Анда бит менә мин уйлыйм, менә син кергән җирдә анда бит 1 генә миллион сум түгел. Мин согласен, любой акчаны уйлап итәргә кирәк. Соңгы акчаны кертергә ярамый. То, что ул знакомый кеше шулай иттереп получилось, ансы просто повезло. Хәзерге моментта, если син керәсең икән, син оккупация итәсең
15 айда. Если, например, курс өсмесе, и тағын, что биткоин, например, 60 мың болса бір биткоин үшін, анда, конечно, уже сенің окупаемость уже 8 ай болашақ. То есть, а может вообще 20 айға зорайшағансы, да. Насчет жандым. Ну, жандым дегенде, енді просто мен тоже последний вагонға лектім, получается. 22 жылда, апрельда өзіме мен алдым, как раз курста өсті, тігісімінсі. Мен өзіме бірінші партия карталар алдым, 4-тәу. Аннары бір айдан соң әзірі оқышазым тағын бір видеокарта. И тағын шылай бір ярты ел промежутта мен 7 картаға жидым. И әлігі моментта. И шулай болып шықты, біттін қозыған әбіріне мен сатмадым, мен шулай жиылды. И әлігі моментта тоже ол шулай тұрып, шулай қозыла, шулай жиыла. Мен просто өз ақшаннан электричествоға төлейм. Анда, ну, где-то 1000 айға шыға, потому что карталар шулай алынды, чтобы алар энергопотреблениясы кішкене болсын. Сен тәкке әйтмәдің, менә ул синең, например, вот хәзерге вакытта сен 7 карта дидең бит, әйме? 7 карта. Менә алар көненә күпме китерәсең, менә бүгенге көндә? Бүгінгі күнде китерәдім, наверное, где-то бір $3 пішірақ. Электричествоны санамасаң. $3 көнгә Көненә $3 инде. Әйет. Самый пиковый вақытында алар китерә где-то 800 сум суткаға. А ул синең кая килә? То есть вот синең майнить итә ул, синең крипто кошелекка киләме ул? Или ул Получается, майнинг криптовалюта криптовалюта связан еткенде, криптовалюта хранится 3 җитәрле жер бар. Ул биржа кая сатып алу, каяны сатып алып була, картага чыгарып була, за рубли или долларга әйләндереп була. Потом эссе кошелек, горячий кошелек деген нәрсә бар. Анда, например, просто телефонга приложение скачивать итәсең дә, и просто анда уже адресларны вводить итеп, шунда переводить итәсең. И бар, әле менә оныттым, бар холодный кошелек. Бүген итәле мәйтәм аласы була, күрсәтергә кешегә җәмәгать каратучылар. Төрле шәйләр бар. Бар флешка, но мен үземә мен әтигә алдым. Мондай квадратный, электронный, как флешка шикелле түгел, но анда барыбер заряжать итәргә ул Bluetooth буенча эшли инде. Вот. А үземә алдым, менә пластмассовый карта, обычный дебетовый карта шикелле. И ул эшли прикладывание белән телефонга. Ну просто күңеле булып китте, карадым, что-то попробовать. Безнең иганәчебез бүген Әрсез Лаб Баласкомның даими партнеры Бигзур Әхмәт. Әрсез Аларга да лаборатория. язылыгыз. И аларга да Әрсез комментарий Лабны таба аласыз Нильзаграм площадкаларында. Керегез, карагыз, танышыгыз. Әгәр дә сезнең дус туганнарыгызның тиздән инде бәйрәмнәре, туган көннәре, менә Әрсез Лабта алар өчен креатив бүләкләр дә табып була. Чи, андагы креатив. Да, вообще креатив. Вообще прикольно. Мин күптән түгел генә үзем язгайм, типа, минем исемгә нәрсә уйлап табасыз? Монда яжмарать. Яжмарать кызыгайм. Яжмарать. Шунда бик креатив. Шунда да креатив Лаб анда. Рамиль Закировка тоже кызык чыгарды. Цифровой рубль турында мин әйтмәкче өстәмәкче. Ну, ул контроль өчен уйланып табыла торган әйбер дип уйлыйм мин аны. Чөнки хәзер бар бит инде серый схемалар, наличка. Син бит наличканы по сути тоже шулай ук. Син бит белмисең каян килде ул, каян чыкты ул. Ну, то есть, син можешь хоп-хоп нитергә. Кстати, криптовалюта тоже бар пычрак криптовалюта, бар чиста криптовалюта. Вот, а цифровойны син барыбер контрольда тотасың там. Хоп, крупненькая сумма килде сиңа. Каян нәрсә? Каян килде. Налог түләдеңме? Всё, калайсың. Налогны автоматически вообще списывать итәргә була. Юк, алдай тирешләмәсләр. Аны хәдәр үк безнең государство түгел инде. Барыбер. Менә мин налог белән Аларга бит үзләренә дә яшәргә кирәк. Ладно, саубыгыз егетләр. Давай. Икенче чыгарылышыбыз Маратсыз булыр инде. Нинди Марат Ренат минем исемем. Биткоин белән, например, эфирның айырмасы нәрсәдә? Бәясендә просто или? Юк, бәясендә түгел, ул нәкъ почти карайтып карыйм, аналогия ясап карыйм машиналар белән. Машина бит ул 4 күпчәк бер двигатель. Но бар төрле маркалар. Криптовалютада биткоин ул ата монета, иң беренче шул. Аның бар, мен вот туганнарга аңлатам, трассасы бар. Ул үзе трассасы бар, ул трассадан җири, ул трасса үзе комиссия салына. Эфирның трассасы, например, аныкы трассасы тизрәк, чтобы хәзер не помню цифра, но эфирның трассасы скорость передачи транзакции, то есть мин аңа җибәрдем икән кемгәдер,
25 мың 50 тапқырға тезірек. То есть даже вот сіз бір биткойны мен аңға жіберем екен, ол бір биткойны бір 30 минуттан ала. Если мен бір эфирны аңға жіберем екен, ол 5 минуттан эфирны ала. То есть вот разница именно скорости транзакции и комиссии. И har halda aytamiz, как и moshina brendi shekilli, har kishi o'zi ideyasin turli monetaga kirita. А бар монеталар, которые вообще от балды были придуманы. Qadrli qarovchilar, если biror kishi sizga aytay ekan, mana kirt, oqsha заработаsan, ни в коем случае aqsani bermaysiz. Криптовалютада ishi bo'la только майнинг bilan или торговля bilan. А сіз бұл турда нәрселер ойлайсыз мекен? Комментарийларыңызны языгыз әле. Менә бик мөһим сезнең җавапларыгызны, сезнең фикерләрегезне ишетергә. Шуңа күрә менә шушында әгәр дә калдырсагыз, егетләргә дә кызык булыр әйме? Чөнки без менә үзебез яктан әйтәбез. Без бит инде аның катлы эксперт түгел Рамил белән. Мин вообще ул әйбер турында бер әйбер дә белмим. Мин беренче тапкыр ишеттем. Шуңа күрә, может, сезнең арагызда бардыр белүчеләр. Языгыз. Пишите. Right. Бор бит ул история теге чувак бер пицца сатып алган биткоин. Ой, ул история. Анда беләсеңме, анда Күптән история. Теге чувак заманында биткоин алган, аннары шул жесткий дискны ташлаган, хәзер әллә ничә типа бригада яулаган, хәзер бөтен кешедә шул да шүплектә шул теге берничә биткоин эзли. Но мин уйлыйм, что аны берничек туктатып булмый. Чөнки күп кеше ул әбердә, ул теге бер илдә генә булса әйтеп булыр. Кистен, все, ул бөтен. Но бит ул һәр илдә, һәр континентта ул бар. А сез уйламыйсызмы, шундай бит конспирология теорияларын мин яратып торган кеше инде. Сез уйламыйсызмы, что менә бу условно контролироваться итми торган әйбер на самом деле кем беләндер контролироваться итә. Я же говорю, вот эти Yok, ну, например, условно, представим там, ну, там, США или Китай, например, ниндидер бар отдел, супер IT-отдел, который разработал, например, шундай, давайте меня шундай схему была сейчас. Все будут думать, что не контролируется, но на самом деле контролировать это без, короче, типа вот шундай нәрсә. И вот когда именно бүтін илләр криптовалютага күчкәч, вот тогда-то без сезгә күрсәтәбез. Шулай уйлаганыңыз юкмы? Юк. 1 граммда вообще. А шулай булырга может бит? Бер кайчанда илләр күчми криптовалюталар, бер кайчанда күчмиләр. Нишләп? Потому что контролировать булмый. А нәрсәне контролировать булмый, ул илгә невыгодно. Ну да. От технологии, то есть криптовалюта ул бер уйлаганда просто способ заработка. Именно технологии блокчейн, это иң важная часть этого мероприятия, так называем. Блокчейн, да, иллер будут пользоваться. А криптовалюта, он все как спекулятивный инструмент будет пользоваться. Понятно. Сіз типа, да, дұрыс надо план для кірігі. Например, если сіз тизген ақша шеп дейсеңіз, алай смысл жоқ. Мен кірдім, мен білем то, что мен икенші шондай взлет болғанша барып отырашақпын. То есть 1 ел, 2 ел. Вот мен білем то, что бұл елны білем дегенде. Мен бұл елны кетем, что биткоин кері 50 мыңға қайташақ елның ақырына қадар. Ол қазір көп? Мен әлігіне эфир баштанғанша смс-ка келді 28-900-ге түсті. Мен просто позицияда отырам с камерага деп, пока в минусую. И вот бұл елны 50 мыңға деп кетем, а икенші елға или 25-ші елда ол барыбір 100-ге қадар кері мінәшек. Шуңа көрі олығыз и отырығыз кетіп, хоть онға тірсін. Мен вот айтам кішілерге, ну тірсен нешесің де, бір әлі дұсмана тұрыр селейм. Мен айтам, если ол 15-ға керет шайкен, мен көрі машинаны сатырмын, наверное, и анары алармын деп, шуны қадар отырам кетіп. Но 15 мыңға қадар бір қашына тіршмейшек, потому что менім шекілі кішілер, которые готовы бітәбіні сатып кере аларға, олар... Ну, қарайлы, ярар, олайса бұлай етек. Әміне, ну, сен түршті дей 15-ке, сен бүтіне біріңі сатып, алдың дей 15 мыңға... Ну, yok, тігі көзіні ябып түгіл енді, қарқалды. Имеется в виду, дальше-то чё? Ну, то есть, сен вот ол ақшаларына, вот, ну, алдың дей сен биткоин 15-ке, ол дальше мінді дей 30-ға, все, сенің ақшаң арты, ну, сен аны солдырасың вообще? Или вот просто сенің сөйлеуің бойынша, сен как будто тігі аласың. Типа, бармысың аның нендейдер вот? Выхлопа. Ну, типа, акциялар алғанда еще, например, там... Точка, когда ты такой, все, болды, жетті. Ақшаны шығарам да,
буду кайфовать. Типа, например, вот Сберның, например, бар теге дивиденды. Вот сен, вот ул шыракта оңларга була там. Төшті бәясе, оларға керек. Потому что алар бит дивиденд түли, например. Ну, условно. Әгәр дә түләсәләр инде. Әйбәт сорап Мында андай дивиденд деген әбір yok бит. Сен бит просто чисто на цене гына играешь. То есть ул төшті 15-ке, сен алдың, анда условно $100,000 алдың. Все, синең определенное количество, потом менде 30-га, синең уже в долларовом эквиваленте теге 100 түгел, ну $200,000. И вот син хотя бы 50,000 салдырасың саңаның, или все-таки теге бар бит жадность нәрсәме кешенең вот нутросы, который теге нет. Алмыйм әле, үссен әле тагын. Ну, андайлар бар, кстати, которые... Даже минем туганнарда бар, андай, нәрсе сөйлемейін де, блин. Вообще титийный, вообще полный тити. Блядь, титийный сөз да yok бітә. Давно ешкән Вообще юган. тити, блин. Әйтәм, кирәк түгел. Кирәк түгел. Вот, яра бірінші тапқыр инде, ул по неопытности сыңа ваңылған кірәсің инде, ме? Мин дә кірдім инде бірінші, когда биткоин бірінші тақпыр 21,000-ға қадар. Мен де, помню, 15,000-нен алдым, 20,000-нен сатпадым. Андар неше ел отырдым, просто күтіп инде. И вот, бұлар ақша ішәділер, тігі бір заман дальше мініп кетті ішінеға биткоин. Міне. Біз считай уже, по-моему, 40-та шыққанық. Әти біле бірге. Да. Шыққанық. Атығылар шықтылар сыңарақ или иртәрәк. 60-та тағын алдылар тігіні. Но нәрсәге мәйтем, все жизнь. И тігі 60-ге қармынды да... И төшті. И алар сатты еще потом, наверное. 40-та саттылар, потому что ипотека төлесі бар. Міне айтам бит, бұл бит... И вот сұрау бар енді тіпті жіберін силеп жібергәш. Дивидендлар деген нәрсе. Yok, мында нешек бола, мен бит тігі үлеп ақшаны бітәбірін тақмайым. Мен просто вот тігі вот нақ инвестиция шекілі. Башта акциялары, но акцияларда анда как-то не так интересно, а биткоинда сен білесің, что по-любому үсәшек. Просто керек уақыт. Биткоинны, криптовалюта ақша эшләр өчен, именно биткоинны селанды. Анда куб ақша эшләр өчен нужно күбрәк уақыт узыр өчен. То есть 2000-дә, ну вот та же историяны қарағанда 16-нчы елда 5,000, аннары 10,000, 15,000, 20,000, 10,000. Что эфир $100 болғанда, мен аны алғаным 5 штук. $100 болғанда. Сыңғы 20-ші елда. Анары 200-ден саттым мен аны. Анары мәйтен тағын чәрәлдеп үсті. И 4,000-ға қадар мінді. Менә ойлап қарағыз. 10,000 сумға аласың екен, мен рублях. 40 тапқырға үсе 4 миллион аннан ішлейсің. И мұнда просто шол бір взлетны кетем де мен, который многократно увеличить сумманы. Бітінсі снимать деп, қайсыдыр қалдырам, что тағын бір шондай моментны управляйтіргенде. Қайсы біріні бірінсі оларға үмітленем. Білесің ме, мұнда важен мөһим әйбер әйе. Ақыл белән, аяк ақылың белән кешенең табигатенә каршы барып, аяк ақыл белән бөтенесен аңлап, то есть эш итәргә, то есть эшләргә прям. Потому что күпчелек кеше кызыга җиңел акчага һәм аның уйный жадность, бу бит инде без хәтерләсәк сөйләшкән икеләр турында. Большинство кешенең. Финансовый пирамидалар турында. Анда бит тоже на жадности играют. Жадность, да. Вот. Жадность фраера погубит. Да, и шуңа күрә, и еще стрессоустойчивость тоже важна. То есть вот ул, когда, например, син алдың 60-ка, и ул хоп, осқа кетті, хоп, 20, там, хоп, 40 тұра, 20, 10, и там, хоп, 5 Сәләмәтлеккә дә керергә мөмкин ул. Вот. Былай гел тиге. Ладно, кемдер менә алды да битте көтә. Ә кемдер бит спекулирует. Ну, то есть ул менә күбиттереп алды, көтә трендны жұмғаға көтерілерге тиеш. Торговать Сотам, все. Жұмғаға баруға керек. Үсә жұмғаға барам. Так вот. Я инде. Мен ничек әйтем. Чем выше процент, тем выше риск. Да. Чем спокойнее рост, тем спокойнее и риск. Я нас білесің нәрсе бар. Мен бар бір чувак. Но мен, короче, криптаға так и не осмелился кіріге, потому что мен ол рынокны білмеймін. Мен көбірек акциялар білән, то есть российский рынокта акциялар білән. И вот менің... Ну как, Игорь Мекеншил, нормально? Блин, мен ол вақытта... Но менің білесің подход нендей. Менің подход мындай. Мен, короче, алдым да, мен портфеліні буквально регулирую, ну то есть
ну могу ярты жылға бір кіріп нетірге. Мен анда кірмеймін да, тығылмеймін да, короче. То есть мен анда қарап, күн сайын қарап, нәрсе үсті мекен, түшті мекен деп. Мен өзің айтмышны, мен білем, что Да? вот әгер де промежутокны алсаң 10 ел, 15 ел, в любом случае рост булачак синең. В любом случае рост. Он может быть теге прям мощный рост түгелдер, но плюс-минус әгер де срезны алсаң, вот ул бәләкәй генә һәр вакыт рост бара. Ну, Шуңа күрә ну булганы даже 22-нче елдан соң когда бөтен бер төште, хәзер карыйсың, то ул кире уже үзен значениеларга почти менде. әйе, ну отскок не инде теге Да, узак, но в любом случае отскакивает. Ну минем әйтәсе килгән сүзем бундай иде. То есть минем анда портфель бик зур түгел, анда ничәдер 300 мең тирәсендәме. Ну то есть зур портфель түгел и соответственно менә бу 22-нче елда спад булды, жесткий спад, анда почти там 50% мин, ну то есть красный портфельга кызыл, шунда мин яратмыйм кызыл түсне. Минус 50 дип күрсәтә. И син думаешь, блин, пипец, конечно. Неприятно, Но лая. неприятно. Әйе. Но минем сумма да зур түгел. Ну да. А бар минем друг, который как раз шел кризис алдыннан, прям вот на котлету мощную, анда берничә миллион сумга, короче, Из Сбербанка закупился. Прям түрлі акциялар. Именно, мен, говорит, хочу попробовать именно российский рынок. Все, изучу, не там тага, ниндидер аналитикалар укып, не теп, прям вот портфель сформировал конкретный. 21 елда. И все. Бір елдан, Шоколадта, әлі башы бір 21 елда, ол говорит, ну, примерно на год дейін сформировал. Әйе. 21 елда сформировал, бір ел бара, и оның где-то 1-2 ай вақыт қалайды, чтобы бір ел өтіп, все, ну, снимать терге, короче, все, говорит, не да. И бу фигня происходит, и оның портфеле просто летит вниз. Ул бит ул тоже как бы, ну, адекватный Ладно, чувак, бери, я. адекватный. Ул айтты, ну, блин, говорит, мен просто хазыр вот, ну, мен просто не могу хазыр сатып акчаны чыгарга, потому что мен зафиксирую убыток. Әйе. Миңа приходится хазыр ул акчаны Утырга. заморозить просто. Әйе. Просто көтүп утырга. И әйтәсе килгән бер, минем 150 мең, считай, минус тайма, а аның несколько миллионов. Шуңа күрә теге күбрәк сумма булган сайын проблема да күбрәк. И стресс зуррак. То есть шуңа күрә Но- бик ни аек акыл белән уйлап нитергә кирәк. Уйлап эшләгез. Уйлап эшләгез. Әйе, уйлап эшләргә кирәк, уйлап нитергә Тут, кирәк. наверное, Или безнең ише эшле- менталитет шундый тиге. Кызыксыналар бит кешеләр. А лучше эшләгез, аннары уйлагыз. Но эшләгез шундый суммага, который югалтырга да не жалко. Да, 100%. Как мен абыга әйтәм, двоюродный. Мен әйтәм, ол вакытта эфир 400 сум тора, 400 доллар тора. Мен әйтәм, ол 1000-гә, ол 2000-гә. Сен аны алып куясың, сен уже подсознательно постоянно интересоваться итә башлайсың. Син когда кулда юк, син просто тегендә ишетәң. А когда син кулда бар, син уже менә булай карыйсың. Еще уже моннан карыйсың, һәр вакыт каяндыр информация беленәчәк. Әйе, ну мин тоже теге шибко крутой инвестор түгел, но мин, например, Шишти преунижайтың дә. Мен теге булай. Йо, минем просто Син просто кызыгас. башлаганым ничек. Ну, мин үзем өчен шулай аңладым. Типа вот 10 мең сум алдым да, 10 мең сумга теге, ну, сформировал шундый портфель. Вот. Да. Ничек эшләрем мин, например, әгәр дә минем крупный сум булса. И вот где-то ярты ел, может даже 1 елдер, менә шул 10 меңнең үзен ничек ведет, короче. Вот просто карап, ага, монда булай итә, монда төште, ага, значит булай алыштырырга була, валюта алып карарга кирәк. Ну, то есть менә шулай иттереп примерно өйрәндем, изучал. Уйнап теге, карап нитеп. И бәләкәй суммадан иткәч, уже әкрен генә синең пониманиең барлыкка килә, син аңлый башлыйсың, ничегрәк нитергә, и уже әкрен генә шунда кирип китәсең. Ну, барыбер өйрәнергә кирәк, барыбер укырга кирәк инде. Бөтенесендә, бу криптовалюталарны да, бу биржаны да, фондовый Йо, биржаны мен да. әйтәм, син хотя бы теге 1000-гә ал. И үзәннәре киләчәк дип өметләнәм, микшә шулай әйтәм, син хотя бы 1000-гә ал. Ну, 1000 дип инде, любой 500-гә, ну 500-гә яз була. 1000-гә ал, и уже аннары барыбер үзең өйрәнә башлыйсың. Нәкъ шул шикелле. Но бирелеп китергә тоже кирәк түгел. Әйе, бирелеп. Монда беләсеңме, монда шул әйтәм бит инде. Үзеңне контрольдә торырга кирәк просто. Контроль. Кешедән тоже. Контроль. Самый авыр менә кешеләр бар ич, которые мен бер интернетта күргән, буның мен наследстводан квартира эләкте кешегә. Мен аны белмим, просто видеоролик инде. Наследство квартиракта бу бер 3 миллионга квартирасын саткан, кайсыдыр елны не помню. И бу, короче, башына сукты российский рынокта фьючерс торговать итәргә. И бу
бөтен видео буенча сөйлейме ровно шул терминны хомяк, который вот ачты, шаба что-то япты, аннары булай тегеле вот нәкъ менә шуны описывает. Мин такой карыйм, бу дисең хомяк инде бу. Просто терминология хомяки, который чабалар, ашыйлар, үзләре белмәс ашаганны. И вот. Шулай әйткән теге Короче, зур акча ләксә, ашыкмагыз аны кайтарга. Хомяк Әкренәп кенә, булмас. әкренәп кенә. Нәтиҗә. нәтиҗә Нинди нәтиҗәгә киләбез? Минемчә, менә әйтергә кирәк, беренчедән бурычка алган, кредитка алган акчаны инвестицияләү 100%. да, дөрес түгел. Даже если улиса, что гарантированно сіз аны ул акчаны отобьете, нет никаких гарантий. Бер кая да Да. юк. Чем выше процент теге, Риск, да. тем Заработка. выше и риск. Да. Да. То есть, әгәр кемдер дә әйтә икән сезгә менә высокоприбыльная криптовалюта 30% дип әйтсә, ну бит алай була алмый. пирамида. Буларга может, но анда бергә шаммагыз. Ну да, 100% бирә алмыйлар. Yok, вообще ни в коем Да, случае. шуңа күрә уйлап эшләгез. Кызыкмагыз, әйе. Менә башка кешеләргә карап, менә бу криптовалютаны заманда 100-гә алган, хәзер 4000-гә сата ала. Мин дә аның урында була ала идем. Давай-ка мин дә алыйм әле дип күп итеп. Соңгы акчама, бурыч акчама кызыкмагыз лучше. Да, үз башыгыз белән яшәгез. Һәм әз генә булса да, акчагызны дингә дә инвестируйте. Вот самое лучшее. Менә мәчетләр төзиләр, чишмәләр төзиләр. Шунда. Лучше криптовалюта. Вообще лучше. Сез үлгәч тә даже вам дивиденды будет приносить. Мин нәрсә әйтәсем килә. Иң беренче, менә шушы темаларга, шушы нәрсәләргә тыгылганчы, иң беренче итеп финансовый грамотность буенча берничә китап укыгыз. Вот, хотя бы менә төпләрен, менә шушы фундаментын аңлар өчен. Аннан соң инде менә уже үз кисәгездә булган акчаны контрольдә тота белгәч, мисал өчен, менә бит күпчелек кешене сорасаң, күпме акча эшлисең син һәм күпме синең о акча бетә аена дип сорасаң, белмиләр күпчелек кеше. Ой, ансы вообще проблема кешенең. Хотя бы менә шуны өйрәнеп нитсәң, аннан соң уже криптовалютаны да, биржаны да, майнингны да өйрәнә башласаң була. Но аларны өйрәнгән очракта да барсын да җентекләп белеп, үлчәүләргә куеп, монда тыгалам акча үземә каламы, калмыймы, риск бу моның хәтләр рискка әзерме мин, юкмы, шуларны барсын да уйлап, шулай гына эш итәргә кирәк монда. Һәм һәрбер эштә дә җитди бизнес подход белән карарга кирәк. Майнинг булсынмы ул, син барыбер санап чыгарырга тиеш. Күпме акча кирәк сиңа, күпме айда син аны кире кайтарасың. Булай булса кайтара аламмы мин? Нинди рисклар бар? План Әйе, булырга нинди тиеш. рисклар Бизнес-план, гына бизнесны ачканда бизнес-план булырга Әйе. тиеш монда да. Сильно слабый сторону. Бөтен әйберне үлчәп, нитеп, шулай гына нитергә, керергә була дип уйлыйм мин моңа. Лучше, әгәр дә ничек дип әйтим, әгәр дә тормышыгыз белән канәгать, акчагыз, эшегез бар, зарплатагыз бар, ни икән, вообще тыгылмагыз. Яшәгез рәхәтләнеп, менә пенсионный фондка эшләт, итегез дә всё. Алтын сату. Yok, пенсионный фондка дигән сүзне мин әзрәк не согласен. Син финансовый грамотность дигән менә мин лайфхак бар. Үзем кулланам. Үзегезгә санап чыгарыгыз, күпме сез акча аласыз, мәсәлән, 1 сәгатьтә. Или 1 көндә. Аннары әйбер сатып алганда, аны уйлагыз, күпме мин аның өчен эшләргә тиеш. Мәсәлән, мин килдем, монда, ниндидер әйбер тора. Фәлән су. Марат абзый, сез бу лайфхакка бик зур рәхмәт. Мин моны балага обязательно внедряйтермен, потому что действительно баштан бирәсең. Да, мен действительно әйбәт лайфхак. Да. Аннары инде аның кадеры да киләчәк. Әйе. Бу акчаның ценности булачак, ул аңлаячак нәрсә икән ул. Потому что күптән түгел генә менә шундый фикер тудырдым үземдә. Хәзерге заманада без бик күп потребительский мондай форматта яшибез. Барлык бөтенләй бердә бар. Особенно хатыннарда.
Әйдә ул темага кірмейік әлі. Алайса шыға алмайбыз біз ана хатыннар потреблениясы. Ярар, бик зур рәхмәт, Артур, вообще нык кызыклы әңгәмә булды бу. Файдалы. Бер нәрсә дә аңламадык Провокация симәле. Кадерле караучылар, если сезгә кирәк икән икенче часть криптовалюта буенча, калдырыгыз комментарийлар, языгыз лайклар. И, наверное, Рамил абзый мине шакыртам, мин тагын бер с удовольствием Обязательно килермен. шакырам, потому что миңа калса без теге ахырына кадәр Да, аңлап бу бит бетерә алмадык. бу зур тема. Зур тема, авыр тема. Аны бик ачыклап та булмый. Шуңа күрә Сезгә бик зур рәхмәт караганыгыз өчен. Безнең белән калыгыз, комментарийлар, уйларыгызны аста калдырыгыз, лайкларыгызны унытмагыз һәм инде дус туганнарыгызга безнең турында сөйләгез. сөйләгез. Да, вообще шәп булыр Бик иде. зур рәхмәт.